Быйыл республика кырларында мул уңыш үстерилди. Рекордлы күләмдә ашлык җыеп алып булырмы? Табыш китерә торган кайсы кыйммәтле культуралар игүгә өстенлек бирелде? Уракта кайсы районнар алда бара һәм урыннарда урак батырларының хезмәтен ничек бәялиләр? Татарстан радиосының турыдан-туры эфиры игенчелек тармагындагы хәзерге көнүзәк мәсьәләләргә багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков шулай ук уракның барышы көзгө чәчүгә туфрак әзерләү, бәрәңге шикәр чигендере алуга әзерлекнең торышы белән таныштырды. Студия кунагы безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Ирек Әнвәрович, хәерле иртә. Сәламсыз. Быел рекордлы уңыш җыю мөмкинлеге бармы? Кайсы районнар уракта ничек эшли? Алдынгы районнар безнең Әтнә, Нурлат, Тәтеш районнары бик алдынгы оешкан рәвештә үзләренең эшләрен урып җыю эшләрен алып баралар. Шул ук вакытта шушы Тәтеш районында иң югары уңышларның берсе суктырылып бара бүгенге бер гектарына анда 48 центнердан артык уңыш чыгып бара. Шул ук иртәрәк тонган районнарның комбайнчыларында әйтеп үтсәк дөрес булыр, чөнки безнең соңрак тотынган районнарыбызда бар. Безнең менә бу северный районнар дип әйтергә кирәк инде. Төньяк районнарыбыз анда уңыш елдагыча чәчү дә берәр атнага көнгә соңрак башлана, урып җыю да шулай бер атнага көнгә соңрак башлана. Бүгенге көндә менә безнең Сарман, Аксубай, Нурлат, Яңа Чишмә, шушы районнарда Тәтеш, Буа районнарының хезмәтчәннәре бик югары рәвештә, оешкан рәвештә, югары күрсәткечләр белән уңышны урып җыюда эшләп киләләр. Быел хуҗалыкларга табыш китерерлек кайсы культуралар күбрәк игелде? Быел безнең узган елга чагыштырып караганда күбрәк басым ясалды май культураларына. Шул ук рапс мәйданнары артты, семянка мәйданнары артты. Бүгенге көндә кайсы бер хуҗалыкларда шул рапсларны суктырып алган, алып бетергән хуҗалыклар да бар. Дөрес аларның мәйданнары ул кадәр зур булмаса да, аның рентабельности дип әйтик инде, киреме зур, югары. Шул ук вакытта безнең шу бертөкле культураларыбыз арасында будайның югары класслы булуы, 3нче класслы булуы, аңа өстәмә сатканда өстәмә ни бирә, бәя бирә. Урак батырларының хезмәте ничек бәяләнә? Күп районнар, күп җитәкчеләр, район җитәкчеләре үзләре чыгып бүләкләр тапшырып, һәрбер механизаторның кулын кысып дип әйтергә кирәк инде. Бүләкләрен тапшырып, матур гына нәтиҗәле генә эшкә өндәп үтәләр. Безнең тарафта министерство тарафыннан шулай конкурс игълан ителгән. Анда 490 премия каралган. Төрле класс комбайннарга, төрле класс нигә инде? Төрле класс эшчеләргә дип әйтергә кирәк. Анда бар суктыру да, анда бар уру да. Бөтенсен күз алдында тотып, районнарның тәкъдимнәрен күз алдында тотып, без менә быелгы елда шушы конкурсны игълан иттек. Көзгө чәчүне кайчан башкарып чыгарга исәплисез? Безнең менә белгечләребез тарафыннан тәкъдим ителгән чәчү сроклары ул безнең 11 августтан 1 сентябрьгә кадәр. Шушы срокта чәчелгән уҗым культуралары безнең кышка ныгып, кирәкле кадәр үзләренә шикәрен җыеп, үсеп, развиваться итеп дип әйтик инде, кышка кирип китәләр. Дөрес, тыгыз вакытта, аннан тыш әле безнең бүгенге көндә азык культураларын игүдә бара, азык әзерләүдә бара, чөнки безнең республикабыз терлек азыгына мохтаҗ, терлек саны күп. Төп основной обработка дип атыйбыз инде безне зәп сукалау бара. Аның туры мәйданнары әле бик күп. Әле бертөкле культураны алып бетергәннән соң безнең шул ук соңрак өлгерә торган культураларыбыз, шул ук семянка, шикәр чигендере, аннары бәрәңге, яшелчәләр, аларның мәйданнары анда бик күп әле. Быел бәрәңге уңышы җитәрлек булырмы?
Бүгінгі күндә менә бәрәңгенең беренче мәйданнарын ала башладылар инде Арча районында, безнең Кырлай агрофирмасында. Уңышы, быел бәрәңгенең уңышы бар узган елга караганда югарырак. Безнең мәйданнар да артты быел, 20%-ка без арттыра алдык бәрәңге мәйданында, Яшелчә мәйданында. Быелгы елны бу культуралар буенча андай җитешсезлекләр булмаска тиеш дип фаразлыйбыз. Ирек Әнвәрович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков белән әңгәмә карадыгыз.